Анкарада 14 сәгать. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ершеннәре белән 3w.trdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinla тыңла кушымтасыннан Вот С радио каналыннан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта Төркиянең тышкы сәясәте программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Тапшыруда Коръән Кәримнең Хаш сүрәсенең 77 һәм 78 аятлары белән башлыйбыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير صدق الله العظيم Рахман ва Рахим булган Аллаһ исме белән. Иман китергән кешеләр, рукукка китегез, сәҗдәгә егылыгыз, Раббыга гыйбадәт кылыгыз, игелек кылсагыз котылырсыз. Аллаһ юлында джихад кылыгыз. Ул сезне сайлады. Дин юлында сезнең өскә ул берни дә авырлык йөкләмәде. Атагыз Ибраһим тоткан диндә дә шулай иде. Пайгамбарлар сезнең эшләргә шаһид булсын. Сез дә кешеләргә шаһид булырсыз дип алда иңдерелгән китапларда да
Монысында, Коръәндә дә сезгә мусульман исеме бирелде. Шулай булгач, намаз укыгыз, зәкат бирегез, Аллаһка сыйныгыз. Ул сезнең Раббыгыздыр. Нинди яхшы Раббы, нинди игелекле ярдәмче ул, Аллаһ Тәгалә. Мөхтәрәм җыр. Сез Коръән Кәримнең Хаҗ сүрәсенең 77 һәм 78 аятларын һәм ачыклауларын тыңладыгыз. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. This is the voice of Turkey. Hier ist die Stimme Türkiye's. Ici TRT, Radio La Voix de Türkiye. اینجا Ankara, رادیو صدای ترکیه. هنا إذاعة صوت تركيا. Danışır Türkiye'nin Sesi Radyosu. Ovdi Radio Glas Türkiye. Türkiye'nin Sesi Radyosu. Qui è la radio La Voce della Turchia. Esta es la voz de Turquía. Слушате емисията на български език на Радио Гласът на Тюркия. Юфлет Зари и Türkiye. 这里是土耳其之声广播电台。 اینجا انقره رادیو صدای ترکیه. دا Türkiye رادیو خصوم ترکیه زاین رادیو گایانه. Eterşehir Radyo Sadburi Türkiye Sıkma. Ovada Türkiye Ünü Radyosu. Aici Radio Vocea Türkiye. Говорит голос Türkiye. Efirde Türkiye ovası. Gepleyer Türkiye'nin Fethi Radyosu. Ye Saday Türkiye. Anlavatınla Türkiye Avazı Radyosu. Evo İfonitis Türkiye. Ovdi Radio Glas Türkiye. Kita Radio Muria Türkiye. Ini adalah Radio Suara Turkiye. Hii ni idhaa ya Kiswahili, Sauti ya Turkiye. Este é Radio Voz de Turkiye. こちらはトルキエの声ラジオです。 Zborova Glasot na Türkiye. Efirde Türkiye Avazı Radyosu. It Türkiye hangi radyoya? Ovdi Radio Glas Türkiye. Türkiye Ünü Radyosu. Burası Türkiye'nin Sesi Radyosu. Тәмәке тарту, спиртлы эчемлекләр куллану, симезлек. Безнең сәламәтлегебезгә буларның никадәр куркыныч тудыруын барыбыз да беләбез. Әмма тагын да хәтәррәк нәрсә барын беләсезме? Ялгызлык. Ул безнең һәрберебез кайчандыр тойган кичергән нәрсә. Бүгенге гипербәйләнешле дөньяда гаҗәп кеше үзен ялгыз хис итә. Халык арасында да, хәтта актив социаль тормыш белән яшәгәндә дә үзеңне ялгыз итеп тоярга мөмкин. Тормыш кырган яки күп кешеле гаиләдә яшәсәң дә, үзеңне күренми торган кеше кебек хис итәргә мөмкин. Әйтерсең лә сине аңлаучы беркем дә юк. Бүгенге тапшыруда ялгызлык тудырган куркынычлар һәм аны гади хистән тагын да хәтәр кылган факторларга тукталабыз. Ялгызлык ул моңсу булу яки ялгыз калу гына түгел. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы мәгълүматларына караганда, бу бөтен дөньяда миллионлаган кешегә йогынты ясаучы, көннән-көн арта барган җәмгыять проблемасы. Нәтиҗәләре дә бик җитди. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы ассызыклавынча, ялгыз кешеләрнең үз-үзләренә кул салу ихтималы югарырак. Аларның йөрәк авыруы, инсульт, борчылу һәм депрессиягә дучар булу риске да югары. Кайбер тикшерүләр ялгызлыкның йөрәк кан тамырлары авырулары куркынычын 30%-ка арттыруын күрсәтә. Күпләр ялгызлык тик карт кешеләргә генә йогынты ясый дип уйласа да, ялгызлык кешенең яшенә яки чыгышына карамастан барлык кешеләргә дә тәэсир итә. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы тикшерүләре күрсәткәнчә, өлкән яшьтәге кешеләрнең 4тән 1 үзләрен җәмгыятьтән аерылган итеп хис итүен әйтә, ягъни картларның 25% шундый хәлдә. Шулай ук дөньяда яшьләрнең 5-15% үзләрен социаль җәһәттән аерым, ялгыз итеп хис итә.
Бу саннар шынында тагын да югарырак булырга мөмкин. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы белдергәнчә, ялгызлыкның шын тәэсире тагын да начаррак була ала. Сәламәтлек саклау белгечләре ялгызлыкны дөньяны тиз арада юкка чыгара торган тавышсыз пандемия дип атыйлар. Тикшерүләр күрсәткәнчә, социаль бәйләнешнең булмавы башка билгеле риск факторлары белән чагыштырганда иртә үлем рискын тиң яки аннан да югарырак дәрәҗәдә арттыра. Иң начары шунда ялгызлык ул буш процесс. Кешеләр үзләренә кирәкле ярдәм алмаса, алар җәмгыятьтән тагын да күбрәк читләшергә мөмкин. Мәсәлән, урта мәктәптә ялгызлык кичергән яшьләрнең университетка керү теләге булмаска мөмкин. Шулай ук үзен социаль җәһәттән бәйләнешсез, ялгыз хис иткән кешеләрнең эштә нәтиҗәлелеге дә түбән була ала. Мәктәпне ташлау яки эштән чыгару бу кешеләрне тагын да ялгызлаштыра. Ялгызлык мәсьәләсендә нәрсә эшли алабыз соң? Узган ел Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы сәламәтлеккә җитди янау буларак ялгызлык белән көрәшү өчен социаль бәйләнешләргә кагылышлы яңа комиссия төзеде. Киләсе 3 ел дәвамында комиссия бу мәсьәләне чишүнең иң нәтиҗәле юлларын эзләячәк. Комиссияның тәкъдимнәрен көткәндә инде ярдәм итә ала торган расланган адымнар да бар. Социаль медиада үткәрә торган вакытны киметү һәм даими физик хәрәкәт, йөрү, йога яки фитнес дәресләрендә катнашу рухи халәтебезне сизелерлек дәрәҗәдә яхшырта ала. Үз-үзебезгә карата мехрибанлы булу да мөһим. Ялгызлык ул киң таралган тәҗрибә һәм бу тойгыларны хөкемнәр чыгармыйча хис итү нормаль. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы ассызыклавынча, социаль бәйләнеш эш урынында, мәхәлләдә яки җәмгыятендә башкалар белән никадәр якын булуың белән бәйле. Ягъни социаль бәйләнеш бары тик сон ягыннан гына кешеләр белән аралашуны түгел, ә ул кешеләр белән эмоциональ яктан да күпме дәрәҗәдә бәйләнештә булуыбызны үз эченә ала. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы белдергәнчә, кешеләрнең үзләрен якын хис иттергән социаль мөнәсәбәтләр урнаштыру ялгызлыктан котылу өчен мөһим фактор. Белгечләр көндәлек тормышыбызга күрше яки бариста белән кыска гына әңгәмәләрне кертергә тәкъдим итәләр. Гаилә һәм дуслар белән бергә булу да файдалы. Телефоннан сөйләшү, язышу яки видеолы күрешүләр сезгә үзегезне ялгыз хис итмәскә ярдәм итә ала. Шулай ук яңа кешеләр белән танышу өчен клубларга, курсларга яки иҗтимагый чараларга йөрегез. Үз ихтыяры эшләү дә социаль изоляциядан котылу өчен шәп юл. Ул сезгә максат хисе генә биреп калмый, яңа кешеләр белән танышу мөмкинлеге дә тудыра. Ләкин әгәр ялгызлык хисе дәвам итсә яки мөнәсәбәтләрегез сез теләгәнчә түгел дип уйлыйсыз икән, эшкә керешү бик мөһим. Терапия һәм киңәш бирү кебек психологик ярдәмнең нәтиҗәле икәнлеге расланган һәм әгәр үзегезне ялгыз хис итәсез икән, ярдәм сораудан читенсенмәгез. Кешеләр белән бәйләнеш элемтә сәламәтлек өчен бик мөһим. Ялгызлык билгеләрен танып, җәмгыятебез белән бәйләнештә торып, без бу тавышсыз пандемияның йогынтысын киметә алабыз. Бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Тыңлаганыгыз өчен рәхмәт һәм киләсе очрашуга кадәр элемтәдә калыгыз. Бу подкаст Сильвия Чевертның Терерте ортагы мәкаләсеннән әзерләнде. Төркиянең тышкы сәясәте. Төркиянең тышкы сәясәте тапшыру тизмәбезнең бу бүлемендә халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәкнең Лондонда узган Украина темалы җыелыш хакында язмасын тәкъдим итәбез. Лондонда Бөек Британия рәислегендә үткәрелгән Украинага багышланган җыелыш халыкара дипломатияның иң мөһим платформаларыннан берсе булды. Бу очрашуда Төркиядән тышкы эшләр министры Хакан Фидан катнашты. Җыелыш Украина проблемасы белән бәйле бәхәсләр, кабул ителгән уртак карарлар һәм киләчәккә стратегиялар билгеләү җәһәтеннән зур әһәмияткә ия иде.
Украина соңгы елларда күзәтелгән геосәяси тәрәккыятләр, сугыш китереп чыгарган гуманитар һәм сәяси нәтиҗәләр һәм төбәктәге көч баланслары яңадан билгеләнү аркасында халыкара аренада көчле бәхәсләргә сәбәп була. Лондондагы җыелыш Украинадагы хәзерге вазгыятьне бәяләү, шешелеш юллары эзләү һәм бу процессның төбәк тотырлыгына ничек тәэсир итә алачагын тикшерү максатында оештырылды. Җыелышның төп максатлары арасында конфликтны шешүгә юнәлтелгән дипломатик тырышлыкларны яклау, гуманитар ярдәмнәрне арттыру һәм региональ хезмәттәшлекне ныгыту бар иде. Тышкы эшләр министры Хакан Фиданның җыелышта катнашуы Төркиянең бу мәсьәләдә актив роль уйнавын күрсәтә. Фидан җыелышта Төркия тышкы сәясәтенең өстенлекле юнәлешләрен һәм Украина кризисына кагылышлы шешелеш тәкъдимнәрен халыкара җәмәгатьчелеккә җиткерү форсатына ия булды. Ул үз чыгышында Төркиянең Украинадагы гуманитар вазгыять һәм иминлек мәсьәләләре белән бәйле бәяләүләрен уртаклашты. Шул ук вакытта дипломатик каналлар аша барышның тотырлыкка ирешү өчен алып барылган эшчәнлекләрнең әһәмиятенә басым ясады. Төркия географик урны һәм региональ стратегик максатлары тәэсирендә Украина кризисында битараф калмады, ә киресенчә шешелешкә юнәлгән сәясәтләр алып барды. Төркия рәсмиләре конфликт тудырган гуманитар авырлыкларны киметү һәм төбәктә тотырлык тәэмин итү өчен халыкара җәмәгатьчелек белән хезмәттәшлек итә. Бу кысада Украинага гуманитар ярдәм проектларын яклау, качаклар кризисына кагылышлы сәясәтләр булдыру һәм хәрби киеренкелекне киметү өчен дипломатик тырышлыклар дәвам итә. Җыелыш вакытында Төркиянең Украина кризисына кагылышлы бәяләүләре каралды. Төркия хөкүмәте тарафсыз һәм диалогка нигезләнгән тотыш күрсәтеп, низакның тыныч юллар белән чишелүен яклап, шул ук вакытта халыкара хукукның һәм мөстәкыйль дәүләтләрнең хукукларын саклау кирәклеген ассызыклады. Җыелышның Бөек Британия рәислегендә үткәрелүе дә аерым әһәмияткә ия. Бөек Британия тарих буе халыкара дипломатия һәм иминлек мәсьәләләрендә актив роль уйнаучы илләрдән берсе булды. Бу кысада җыелыш илнең дипломатик традициясе һәм тәҗрибәсе белән берләшеп, бәхәсләрне тагын да нәтиҗәлерәк итүгә өлеш кертте. Шулай ук җыелышның тагын бер мөһим ягы халыкара хезмәттәшлекне арттыру турындагы чакырулар булды. Халыкара аренада, бигрәк тә кризис вакытында дипломатик хезмәттәшлекне ныгыту һәм уртак стратегиялар булдыру зарурлыгы күзәтелә. Бу ноктада Төркиянең җыелышта катнашуы аның бу хезмәттәшлек тырышлыкларына биргән әһәмиятен ачык күрсәтә. Хакан Фиданның җыелыш вакытында җиткергән фикерләре халыкара җәмәгатьчелекнең кризисларга каршы бердәм тотыш күрсәтүе кирәклеген һәм һәр илнең җаваплылык алу кирәклеген күрсәтә. Төркия җыелыш барышында бары тик күзәтүче һәм тыңлаучы гына булып калмады, ә актив катнашып, процессның формалашуына өлеш кертте. Тышкы эшләр министры Хакан Фиданның белдерүләре һәм тәкъдимнәре Төркия тышкы сәясәтенең киң кырлы, шешелешкә юнәлгән һәм халыкара хезмәттәшлеккә ачык булуын кабат күрсәтте. Бу исә Төркиянең региональ гына түгел, ә глобаль кризисларда да актив роль уйный алуын күрсәтә. Айруча Украина кризисының озын мөддәтле тәэсирләре бәяләнә торган бер вакытта дипломатик каналларны нәтиҗәле куллану һәм халыкара хезмәттәшлекне арттыру зарурлыгы тагын да зур әһәмияткә ия булып тора. Хакан Фиданның җыелыш вакытында җиткергән юлламалары шешелеш юлларының диалог һәм хезмәттәшлек аша гына мөмкин булуына басым ясый. Лондонда үткәрелгән бу җыелыш халыкара аренада кризислар белән идара итүдә яңа чорның хәбәрчесе үзенчәлегендә һәм Төркиянең бу процесста уйнаячак роленең әһәмиятен арттыра. Нәтиҗәдә Украина темалы бу җыелыш кризисларны шешу юнәлешендә конкрет адымнар ясалган һәм халыкара хезмәттәшлекне ныгыткан мөһим платформа буларак бәяләнә. Тышкы эшләр министры Хакан Фиданның бу җыелышта катнашуы һәм аның дипломатик тәкъдимнәре Төркиянең глобаль иминлек һәм тотырлык сәясәтендә никадәр актив һәм катгый булуын күрсәтә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркиянең тышкы сәясәте тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышында халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәкнең Лондонда узган Украина темалы җыелыш хакында язмасын тыңладыгыз. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте.
Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшыруларыбызны Ярчан, интернет һәм кесә телефоннарының ТРТ динне кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлык кыска толкынның 15360 килокесешлегендә. Төрксат 3 һәм Төрксат 4 ярышны белән www.trtdinna.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбыздан кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3 һәм Төрксат 4 ярышлары белән www.trtdinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының ТРТ динне кушымтасы аша вот вес радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшыруларыбыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән ПК 33, Яне Шакир, Анкара, Төркия. Почта индексы 06443. Электроник почта адресыбыз tatar@trт.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.